Армысыз, эфирда Татарстанның күн шығыш хабарлары, студияда Резида Шамсуллина бүгінгі программада. Кәлей станциясы холқы ношар юллардан зорлана, бір ай шамасы әлік, анда хәтті йүк машинасы да иленіп түшкен. Шарлавықлы буалар паркын шүпшардан шүстарту эшләре дәвам ите, анда экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре бон киртәләр урнаштырды. Тизден мәктәпкә әлмәтләр беренче сыйныфка 2650 гариза тапшырган. Кәлей станциясы холқы нашар юллардан зарлана. Бір ай шамасы элек анда йөк машинасы әйләнеп төшкән. Бу хәлдән соң шуқыр ремонты башкарылган, ләкин җирле халык бу чараларны җитәрлек түгел дип саный һәм юлны тулысынча яңадан түшәргә сорый. Җирле машина йөртүчеләр чукырларны кайсы яктан урап узарга кирәклеген инде яттан беләләр. Юлларга Кәлей станциясы халкы беренче тапкыр гына зарланмый. Капитального ремонта автодороги здесь никогда не осуществлялось. Монда капиталь ремонт бер кайчан да булмады, ямыйлар гына. Ямаулар һәр яз сайын җимерелә. Һәм безнең гаеп белән түгел, йөк машиналары аркасында. Бүтін ел буенча тирән шуқырлар, җимерек асфальт һәм пычрак, халык булар аркасында станцияга ашыгыч ярдәм чакыру проблема тудыра диләр. Хроник авырулары булган кешеләргә ул теләсә кайсы вакытта кирәк була ала. Андыйлар арасында Рәшидә Хамадиярова да бар. И мне постоянно приходится заходить, сдавать кровь. Миңа гел кан бирергә йөрергә туры килә, процедураларга да. Бу ел җирле халыкка күрше авылларга һәм чиста ягына барыр өчен кирәк. Автомобиль юллары идарәсе башлыгы Фидаил Хайырнасов хәбәр иткәнчә, шуқыр ремонты вакытлыча чара. Якын арада юлчылар бу эшне төгәлләячәкләр. Быел асфальтны тулысынча җәю өчен финанслау юк, әлегә бу эшләр киләсе елга планлаштырылган. Әлмәт районында урып җыюга керештеләр. Хәзер 90 комбайн будай җыя, 6 хуҗалык суктыру эшләренә керешкән. Бу хакта район башлыгы Тимур Нугуманов хәбәр итте. Бүгенге көнгә көзге будай 650 гектар майданда суктырылган. Быел кырларның уңдырышлылыгы 1 гектардан 29 центнер тәшкил итә. У нас засеяно 54. Быел Әлмәт районында 54,7 мең гектар җир чәчелгән. Аларның яртысы бөртекле һәм кузаклы культуралар, будай, арпа, солы һәм борчакка бүлеп бирелгән. Алда барлыгы 14 мең гектарда бу культураны җыеп алу каралган. Ашлык җыю белән бер рәттән горчица да чабыла. Шарлавыклы буалар паркын шүпшардан чистарту эшләре дәвам итә. Анда экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре бон киртәләр урнаштырды. Белгечләр сүзләренчә, алар сулыкларның пычрануын булдырмаячак һәм чисталыкны саклаячак. Махсус киртәләр шешәләр, каплар һәм башка шүпшарны тоткарлый ала. Тулган сайын аны чистартачаклар. Киләчәктә локаль чистарту корылмалар урнаштыру планлаштырыла. Бон киртәләре тере организмнарга бернинди зыян китерми. Уважаемые жители, пожалуйста, не выбрасывайте. Зинхар өчен суга шүп ташламагыз, чөнки бу чистарту эшен катлауландыра, тыгылуларга китерә, су туктап тора башлый һәм эссе көннәрдә буалар шүп үләннәре белән тула. Әлмәтләр беренче сыйныфка 2650 гариза тапшырган. 2024 елның беренче сыйныфына кабул итү кампаниясе 1 апрельдә старт алды. Әлмәт муниципаль районы мәгариф идарәсе җитәкчесе Ирина Павловская бу санны әле чик түгел дип саный. Быел барлыгы 2850-гә якын беренче сыйныф укучысы көтелә. Иң күп гаризаларны ата-аналар Адымнар инженерлык лицее, беренче лицей кебек ире мәктәпләргә тапшырган. Балаларга һәм аларның әти-әниләренә тормышның яңа этабына ничек әзерләнергә кирәклеге турында безнең сайтта укый аласыз. Урсалы микрорайонында яшәүчеләр шүп үләннәренә зарлана. Алар сүзләренчә, монда балаларга йөрер урын юк һәм бу майданчык бердән-бер күңел ачу чарасы булып тора. Әмма шүп үләннәрен инде үзләре чаба алмыйлар, администрация бу эштә катнашмый. Бирдә вәзгыять тә куркыныч, чөнки тауларның берсендә бал кортлары оя корганнар, ә балалар хәтта елан күргәннәр. Если люди сделали здесь детскую площадку, значит она нужна. Денис Димура монда инде 12 ел яши, майданчыкны 5-7 ел элек халык үзе булдырган ди ул. Бу еллар дәвамында мөмкин булганча тәртип саклаганнар, әмма моның өчен гел вакыт булып тормый. Өстәвенә җир муниципаль, Урсалы шәһәргә карый. Димәк, хакимият тә ярдәм итә ала дип саный Денис.
Была бы какая-то здесь обустроена или отсыпанная зона, да, было бы другое. Мында ниндидер түзүклөндүрүлгөн зона болса, башкача болор иде. Аны карап турган булырлар иде. Ә мында бүтүн жерде де үлән үсә. Хәтта шәһәрдә дә кайбер урыннарда шундый ук хәл. Ә мында ташландык урын булып тора. Балалар самокатта гына йөри, ярый әле асфальт салынган. Вәзгыять тагын шуның белән кискенләшә. Куе үләннәр арасында балалар йылан күргәннәр. Ә тауларның берсендә бал кортлары оя корган. Янәшәдә урман һәм табигать үзенең тәртипләрен урнаштыра. Бу проблема белән без шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Әлеге темага киләсе чыгарылышларда әйләнеп кайтачакбыз. 26 һәм 27 июльдә Әлмәттә Каракүз 2024 кысаларында Азатлык урам мәдәнияте фестивале узачак. Шунда ук икенче шимал кабул итүче эко-волонтерлар эшләячәк. Эко-очрашуда пластик капкачлар, фломастерлар, DVD-дисклар, ватык телефоннар, чыбыклар, теш щеткалары, кырыну станоклары һәм башкаларны тапшырырга мөмкин булачак. Тулы исемлекне сез QR-код аша карый аласыз. Узган ел фестиваль кысаларында 13,5 килограммнан артык сирәк төр фракциялар җыелган иде. Эко-волонтерлар мастер-класслар үткәрәчәк, күп тапкыр кулланыла торган альтернативалар һәм эшкәртү турында сөйләячәкләр. Бу очрашу кысаларында сезгә кирәк булмаган, әмма башкаларга кирәк булган әйберләр белән алмашу мөмкинлеге булачак. Лениногорск укучылары экологик марафонына кушылдылар. Акция 2нче тапкыр уза. Марафон эстафетасын 7нче мәктәп укучылары үзләренең Нурлат яшьтәшләреннән кабул итеп алдылар. Укучылар Горький исемендәге парк һәм җирле шарлавыклы буалар территориясендә тәртип урнаштырганнар. Баулы таксисты урлау өчен хөкем ителгән. Ират пассажирның банк счетыннан акча күчергән. Ул моны смартфон кушымтасы аша эшли. Зыян күрүче кәрәзле телефонын машинада калдырып кибеткә кереп китә. Таксист ике операция ясый, шул рәвешле зыян күрүчене 90 000 сум тирәсенә талый. Судта ул гаебен таный, аңа 1 ел һәм 1 ай шартлы рәвештә җәза билгеләнә. Сынау срогы белән 2 ел. Әмма җәзадан аны нәтиҗәдә азат итәләр, чөнки яклар татулаша, гаепләнүче зыянны тулысынча каплый. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.